Нәфисә Кадырова килгән. Нәфисәгә 2 яшь, Казанда балалар музыка мәктәбендә укый. Халыкара һәм республика йыр конкурслары лауреаты. Шул исәптән телевидение бәйгеләрендә лауреат исемен яулаган. Идел фестиваленә ул Карагужа авылы көе татар халык йырын алып килгән. Нәфисә Кадырова, Казан калаһы. Нәфисә Кадырова, Казан калаһы. Яшь башкарусыбызга истәлекле бүләктәр һәм катнашучы дипломы. Дәвам итәбез. Безнең